Аумығыз қайырлы сағатта мұқтыры миллеттәштер эфирда башқұрттар тапшыруы. Программаны әдірләусі ижади түркім есімінен студиялады Рафиқ Ахмәтшін сәлемлей. Башта темалар тұрғанда қытқаса. Шышы жерге келіп, білекке хәж қылып, кешелер өздерінің сұрауларын, өздерінің ниетлерін өтәлуін Аллахыдан сұрап, мұна шышы ұрынға келе тұрған болғанlar. Изге өлелер ерінде таш мәсет қалқып сықты. Қазіргі вақытта біздің заводтағы болған айғырлар бүтәліп таза башқұрт тұқымлы айғырлар. Башқұрт атының бүгінгі ядмышы. Қартлар біздің қартлар. Ноғай еділер. Бұл бала заманымызда білдік, что ноғай екенімізді. Категорически что ли, запрещал даже. Айтпаға біз ноғай еділер. Башқұрт ноғай мөнәсәбәттәре. Әстраханда нәдерләнгән язма. Уны Туймөхәмәт әулияти бирүтәләр ақылы һәм зихини белеме һәм мәгърифәте менән әулия сифаттарына ирешкән Туймөхәмәт хәдрәт еләненең итәгенә һалып байкы елга аша таш ташып Якуб авылында мәсет төдей башлаган. Әмма төзеп бетә алмаган, вафат булган. Халык бу урынга хажга йөргән кебек йөргән. Каридел районының Якуб авылында тарихи таш мәсет урынында яңа иман йорты асылды. Язмабыз ошо хакта. Халык был гөнде берничә ел буена көткән. Авылдаштарның мәсет төзергән ният иткән көннән алып, ошо эшкә фатиха бирүсе һәм хәйрия итүсе Хәмзә хаҗиның тәүге нигез ташын һалгандан алып, төзелеш эшләре бер көне туктамаган. Бар авыл, шулай ук район халкы мәсет төзү өчен хәләл көсөн һалган. Мәсеткә йөрүгез, мәсет сезнең өчен эшләнелгән мәсет буш тормаһын, анда бер вакытта язак эленмәһен. Туймөхәмәт әулия төзеп бетә алмаган мәсеттең таштары бүген дә бар. Авыл халкы Түбәләс тау итәгендә тузып яткан таштарды кадерләп кәшенә итеп өеп куйган. Әмма уның уртаһындагы балбал татымды урыннан кузгатмагандар. Ул нисек булһа шулай калган. Минем уемса был кыпсаклар вакытыннан калган һәм кыпсакларның мәҗүсилек вакытыннан калган кыпсакларның табыну урыны булган. Чөнки анда таш балбал да бар. Уны изгиләштереп мусулманнар да ташламаганнар. Был йөрдәрдә халык ни өчен изге дип исәпләй. Туймөхәмәт хәдрәтте әулия дип булалай. Киям үлфәт вагыз яныш белән без тегендәге ташны алып сыгып, иманашын ташны без җибәрдек экспертизага, Уфага анализга. Ул анализдан ул ташлар йөреп кайттылар, документлары бар. Миндә яталар икесе ике төрле ныклыкта. Халык телендә ул ташны ничек китергәннәр дә Гарәбстаннан килгән таш дип исбатлап, менә шундый сүзләр гомер буе килә менә. Таш мәсет тураһында Гарифулла Киеков та язып калдырган. Якуб борынгы авылдардан исәпләнә. Чөнки бында ике зыйрат бар. Иске зыйрат хәзер ябылган. Унда 7 изге яндәңе таш кәшәнәләре бар. Шулай ук Якуб зыйратында табын кабиләһе башкортларының тәү бабаһы Караса Газиз ерләнгән дип исәпләй халык. Хәзер уларның язулары ла юлы бетеп бара. Күп язуларны укый алмадылар. Ни өчен дигәндә менә безнең Байсура бабай зираты, Байсура бабай дип йөртәбез менә шу шул белән Әмин белән ике арада. Шуның язуын беркем дә укый алмады. 3нче елларны без аның ташын казып сыгарып, фотография итеп, ул язуны алып китеп, ул вакытта ничәнче еллар, ул 1200 елларны шул кеше үлгән. Шул вакытта аны язып куйган. Ни өчен дигәндә, менә Сафин әйтәлә, ул вакытта шәрифләр шундый булган. Менә бу авылның тарихы меңнәгән еллар дип әйтсәк тә без ялгышалмабыз. Якуб авылы суыннар, уннар, ру башкортларының борынгы йере. Бunda күп кенә данлыклы кешеләр булган, яшәп киткән. Мәсәлән, Пугачевның 4 полковниги бына шул авылдан. Якуб авылы кантон, 10-нчы кантонның үзәгедә булып торган. Монда Гарифулла Киековның племяннигы Нигъматулла Киеков кантон начальнигы булып торган. Якуб авылын Сынмырда, кантон, таш мәсет, туеш дип төрле дәврдә төрле исемнәр менән атап йөрткәннәр. Уларның барыһында ла тарих сагыла. Халык авылда мәсет асылуга ысын күңелдән шатланды. Менә шушы гомергә буатлар буена бөтен Башкортстаннан күрше өлкәләрдән шушы җиргә килеп, билекке хәж кылып,
Кешеләр үзләренең сорауларын, үзләренең ниятләрен үтәлүен Аллаһыдан сорап, менә шушы урынга килә торган булганнар. Каридел районында һуңгы елларда титтәгә якын мәсет асылган. Туймөхәммәд әүлиянең рухын олылап, Кариделдәр иман йортыны таштан төдегән. Элеккесә Байкы елгаһы аръягыннан таш алгандар. Башкортстанда мәсеттәр күп, әмма Туймөхәммәд әүлия мәсете үзенчәлекле бер тарихи комплекс булып тора. Уны асу тантанаһында катнашкан һәр мусулман мәсеттең буш тормавын теләне. Башкортостанда һуңгы елларда башкорт тукымлы йылкы үрсетү, башкорт аты брендын булдыру бурыстары коела. Әмма уның өчен төп шарттарның бере булып тукымлы аттардың шәҗәрәһен тергеду, уларның генофондын хаклау тора. Йырдарда йырланган хужаһы менән дәһшәтле яу елдарын үткән башкорт аткайның хәлен исәк. Безнең хәбәрчеләр ошо мәсьәләне асыкларга тырышты. Башкортостанда йылкысылык буенча 12 токымчылык хужалыгы, 4 токымчылык заводы эшләй. Шулар арасында Өфе районының Ольховый авылында урынлашкан 119 йылкы заводы таза токымлы башкорт атының генофондын хаклау буенча республикала бердән-бер хужалыктардан санала. Башкорт токымын без инде бүгенге көндә иң үрсетүне үзебезнең төп мәсьәлә итеп куйдык. Чөнки ул безгә зур үзебезгә табыш бирә һәм республиканың бренды булып тора бит инде. Башкорт атларын безнең бүгенге көндә Калининградтан алып Чита өлкәсенә кадәр безнең атларны алалар. Заявкалар инде 2 елга алдан сузылган. Но хөкүмәтебезнең республиканың заданиесе бар. Башкорт атларны күбрәк үзебезнең районнарга шизрак хак белән сатырга һәм без аны шушай булдырабыз. Республика хөкүмәте йылкысылыкты үстерү буенча берничә программа кабул итте. Якын киләсәктә авыл хуҗалыгы министрлыгы, малсылык буенча гыйльми тикшеренү институты һәм йылкысылык заводларының эшмәкәрлеге нигезендә башкорт атының стандарттары якланачак. Таза тукымлы башкорт атына сертификат әзерләнә. Хәзер башкорт атларында шул стандарт әле вакытта на стадии разработки дип әйтәйек. Шунда иш апарыла. Шуларда эшләмәенчә безнең һәрбер ат менән башкорт аты ниндәй булырга тиеш, ниндәй шәҗәрәһе булырга, кайсы шәҗәрәнең кайсы тукымнан килеп чыккан, кайсы язмаларны biz эзләмәенчә был ат башкорт таза башкорт тукымлы аты дип әйтү кыен. Баш зоотехник Әкрәм Әхмәт улы без сикләнгән 700 баштан торган генофонд белән эшләйбез. Ә башкорт атын хаклап калу өчен республиканың бөтә хуҗалыклары, шул исәптән шәхси хуҗалыклардагы башкорт аттарын исәпкә алу буенча экспедиция оештырырга. Уларның барыгына да электрон инәүдәр халырга кирәк. Шәхси хуҗалыклардагы аттарның күбеһе бүген адман, ягъни төрле тукым аттары белән кушылып беткән. 2000 еллар башында республикала кадак тукымлы айгырдар тотылган. Катнаш тукымлы аттарның кәүдәһе матур булһа ла, тукымы югала тей. Мен заводта бүтә 700-гә якын башкорт атлары бар. Башкорт тукымлы атлары, уларның бөтәһендә шәҗәрәһе язылган, бөтәһе улар таза тукымлы. Башкорт аты, казак аты, якут атлары однотипный порода дип атала, и уларга кан алыштырырга нитәргә бер вакытта кайбер айгырларны тотынырга рөхсәт ителгән. Хәзерге вакытта безнең заводтагы булган айгырлар бөтәһе таза башкорт тукымлы айгырлар. Совет заманында Башкортостанда башкорт тукымлы 6 айгырдың тукымы үрсетелгән. Уны гыйльми телдә 6 айгырдың тукым линияһы диләр. Буның өчен иң яхшы сифаттары нәселдән нәселгә күсә килгән айгырдар хайланып алынган. Улар Түнгәвер, Спектр, Грозный, Майдан, Гремучий, Гайрат. Бик матур айгыр бар инде, Грозный дигән, шуның линияһы бар инде. Ул Бунчук линиясыннан килеп чыккан. Ул кызганычка каршы менә эш апарылмагас, нителмәгәс, менә Башкортстанның бөтә тукымчылык фермалар, тукымчылык завод менә бергә апарылмагас, шул линия югалды. Хәзер югалды. Хәзерге вакытта, күп бер әйткәннәр 6 линия бар дип. Безнең йылкы заводында кызганычка каршы менә безнең селекционер килгәс, бөтә шәҗәрәләрен китереп сыгарып күтәреп айгыларды табып алгас, безнең әлеге вакытта заводта 3 кенә линия бар. Уның сәбәпләре нимәлә? Күп кешеләр, күп менә шул тукымлычылык хуҗалыклар, шулар белән булышып йөрмәскә, ул айгырларды 1 яшендә, 2 яшендә иткә ибәрләр дә куялар. Үзләренә менә без Башкортстандан 1 елы үтеп чыктык, Заурали, Урал районнарын йөреп чыктык.
Bir урында гына без 3 яшьлек айгырлар таптык. Bir урында гына Учалы районында. Башка якларда 1 яшьлек, 2 яшьлек генә бар. Шулай булгас, хойлап алуы бик авыр. Шуңа без үзебезнекен үрсетәбез. Менә ул үзебезнеке безгә яңа кан кирәк. Өер айгырларын без алыштырырга тиешбез. Һәр сактала. Бүген йылкы заводы 2 яңа токым линияһы булдыру өстендә эшләй. 15ләгән айгыр тотаулар. Өфе йылкысылык заводы җитәкчеләренең тәкъдиме буенча Башкортстанда бөтә башкорт токымлы йылкыны исәпкә алу үдәге оештырылачак. Соңгы гасырда кымыз җитештерү буенча уңышлы эшләһәләр, хуҗалыктың төп бурычларының бере башкорт атының токымын хаклау һәм үрсетү. Безнең заводның күләмен арттырырга була. Булыр, без аны 600 итәрик, 1000 башка да иткерик. Но безнең бүгенге көндә җиребез юк. 2000 гектар гына җир. Артык үрчетергә безнең возможность кысылган. Мин әйтер идем, инде хөкүмәтебез безнең мөрәҗәгатьне белә. Бүгенге көндә Кырмыскалы районы, Архангел районнары белән без инде эшне апарабыз. Бу әйтергә кирәк, җәй көннәрендә без Архангел, Кырмыскалы, Благовар районнарына атларны апчыгабыз. Көтөргә. Но бу мәсьәләне решать итмәй, төп мәсьәләне ныклап инде безнең үзебезнең хозяйствога яңадан 4-5 мең гектар җир кирәк. Безгә хөкүмәтнең акча мәсьәләсеннән ярдәме бар. Безгә инде тагын да җир белән дә ярдәм итсәләр, безнең куәтләрне арттыру возможностьлары бар. Өфе йылкы заводы асылгандан алып төрле осырдар кисерде. Әмма токымчылык эшендә бер вакытта ла туктаганы юк. Заводтың архивында хакланган язмалар буенча башкорт атының бер буатлык шәҗәрәһен тергедергә була. Юрмы-Юрматы районының Аксаба ердәре касандыр Шешмә, Урман, Ялан-Зәй, Ык елгалары буендагы зур биләмәне тәшкил иткән. Бүген был ердәр Татарстан Республикаһының көньяк-көнчыгыш өлешенә, ягъни Азнакай, Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск районнарына карай. Монголдар басып алганга тиклем Юрмый һәм Юрматылар бер ырау, я тугандаш ырулар берләшмәһен тәшкил иткән. Юрмый этнонимы Дунай булгардары ырулары арасында ла сорай. Славяно-Булгар язмаларында Гастун исемле Ерми ырыуы кешеһе 2 ел наместник булган дигән мәгълүмат теркәлгән. Шулай ук Дунай булгардарының башкалаһы Плиски эргәһендә табылган 9нчы буатка караган комарткалар да Юрмый ырыуы Ерми Арис формасында сорай. Тикшеренүләр Ерми һәм Ерми Арис этнонимнарының бер үк мәгънә белдерүен билдәләй. Унан тыш, Плиски калаһы диварларында Юрматы тамгаларына охшаш тамгалар табылган. Безнең яктагы авыллар Минзәлә иязенә кергәннәр бит инде элек, Минзәлә иязендәге бик күп авыллар менә Юрми кабиләләре белән бәйле авыллар дип исәпләнәләр инде. Тоже тарихта бик күп документлар, шәҗәрәләр сакланган. Башкорт эзе борынгы Юрмый биләмәһенең Ерһау авыл исемләрендә лә сагылыш тапкан. Безнең районда Стәрле исем белән, Стәрле елгасы исем белән бәйләнгән 3 авыл бар иде. Стәрле баш, хәзерге Балташ авылыннан ерак түгел поселок, ул хәзер юк. Һәм Стәрленең тамагында 2 авыл, Югары Стәрле һәм Түбән Стәрле. Түбән Стәрле кичкенә авыл, Югары Стәрле революцияга кадәр Волос үзәге шактый зур авыл. Шактый зур авыл. Һәм менә картадан карыйсың, укыйсың. Булганын да бар. Башкортстанда Стәрле тамак шәһәре. Димәк, Стәрле елгасы да бар. Каян чыккан ул? Безнең Стәрле белән башкорт Стәрлеләр арасында берәр төрле тарихи туганлык җепләре бардыр дип уйлыйм. Юрмый вәкилләренең күпселеге үз сыгышын оныткан. Ә уларның кан кардәшләре Юрматы башкортлары тамырларын яхшы белә. Бездә әле ул шәҗәрәгә игътибар җитәрлек түгел кебек тоела миңа. Аның сәбәбен мин аңлата алмыйм тулысынча. 1944 елны Татарстанда, Азнакай районында рәсмәт иткәндә минем өчен инде зур полосада септик ангин дигән авыру үтә. Аның сәбәбе кар астында кышлаган башакларны җыеп ашаудан. Шуннан ширләде, шуннан үлемнәр бик күп булды. Шуның өчен шәҗәрәгә игътибар күп нык еллар кимеде. Аннан соң, әгәр дә синең шәҗәрәңдә аталарың, бабаларың, борынгы бабаларың арасында күренекләр кеше бар икән, аларны атау бит гомумән тәвәккәллек сорый торган эш иде. Әйтик, 1740 елларда безнең Өяз үзәге Бөгелмәдә баш күтәргән крестьяннарның иң активларын сайлап алып 20 мең кешене атып үтерәләр. Пугачев вакытында шуннан ким түгел корбан, күп кеше үзенең бабасын белми дә. Патша вакытында әйтергә ярамаган, курыккан, син фәлән бунтар нәселеннән.
17 жылдан соң айтылған, сен бай нәсілінен, алпауыт нәсілінен, құлақ нәсілінен өлен түген. Үз тамырдарынан ситләшү юрмыйҙарҙың ихтиярына бәйле түгел. Быға сәйәсәт һәм башҡа сәбәптәр булышлыҡ итә. Әммә һуңғы йылдарҙа тыуған яҡты өйрәнеүселәрҙең әүҙем эшмәкәрлеге шәжәрә төҙөү арҡаһында тарихи ысынбарлыҡ тергеҙелә башланы. Дәүләтселеген юғалтҡандан һуң нуғайҙар байтаҡ төрки халыҡтарын формалаштырыуҙа ҡатнашҡан. Мәҫәлән, Ҡарағалпаҡ, Төньяҡ Көнбайыш ҡаҙаҡтарҙың этногенезында нуғай халҡының йоғонтоһо күҙәтелә. Һуңғы осорҙа нуғайҙарҙың күсмә төркөмдәре хәҙерге Татарстан, Ҡырым ярымутрауында төпләнгәндәр һәм урындағы татарҙарҙың һанын тулыландырған. Башҡорт халҡын формалаштырыуҙа ла нуғайҙар мөһим роль уйнаған. Ғалимдар башҡорт халҡы составында 40-тан ашыу ҡабилә бар тип билдәләй. Шуларҙан Тамъян, Түңгәүер һәм Мең ҡабиләләре генетик яҡтан нуғайҙарға иң яҡындар булып иҫәпләнә. Шәжәрәләрҙә Дима, Ҡармасан һәм Сәрмәсән буйҙарында башҡорт ҡабиләләренең нуғай мырҙаларына ҡаршы көрәше тураһында яҙыла. Мең шәжәрәһендә бөйөк өс ханға үҙ ерҙәребеҙҙән йыйып яһаҡ түләнек. Бәләкәй халыҡҡа нимә эшләргә? Тарихсы Вадим Трепавлов был һүҙҙәрҙе нуғай урҙаһының өс олоҫо хандарына түләнгән яһаҡ дип билдәләй. Дело в том, что башкиры и нагая в тот период составляли некое единое этнокультурное пространство и отличались лишь тем, что лишь подчиненностью в политическом плане. Определенные рода больше были подвержены нагайскому юрисдикции нагайского бия, другие менее. И в этом отношении минцы выделяются от остальных родов тем, что, скорее всего, они больше остальных были интегрированы в состав Нагайской Орды. И появление этого сюжета в шажаре о выплате ясака 3 биям, 3 ханам говорит о том, что минцы были больше включены в налоговую, в экономическую, хозяйственную систему Нагайской Орды. Әстрәхан нуғайҙары өлкәнең төньяҡ көнсығышында Аҡтуба йылғаһы буйында ауылдар ҡороп ултырған. Бынан 15 йыл элек Сәйет ауылы янында тәбиғи газ табылғас, бер нисә төп нуғай ауылын урындарынан күсергәндәр. Біз сит барымыз да Ситлер ауылында туған адамлар. Ситлер ауылынан Сосарстаполовка ауылына көшкенләрміз. Біздің енді өзіміздің көшкіміз келген жоқ. Тұрмыштың рәті солай тура келді. Бізді көшірділер. Ауылымыздың қасынан газ тауып, со газ бізге сәбәпші бол, соң үшін біз Росталповка ауылына тура келді бізге көшпеге. Бәтін халқымыз бен, еліміміз бен. Біз тек бір Ситлер ауылына көшкен еміз. Ситлер ауылынан Росталповка көшті. Яссакан ауылынан Қуянны, Айсапай, Ланчук, Белячины, Брянский, бары да нуғай халықтырған ауылдар. Духовного единства мында жоқ ауылда, потому что біздің халқымызды жер-жерге бөліп көшірділер. Астраханға, Красноярға, районный центрға и мында. И компактно көштік. Өзіміздің әуелгі көршілерімізбен біздің ноғайда мақал бар. Екіннеде ел тастама деген. То есть қартайғанда тяжело очень бросать свою родину деген сөз ғой енді, білесіз ғой. Сәйет ауылы мотор жеді, Ақтыбадың яғасында. Бір жағынан Бұзан, бір жағынан Ақтыба. Біздің предкаларымыз, біздің ата-бабаларымыз тұрған жерде біз тұрдық. Совет осыры халық иҫәбен алу мәғлүмәттәрендә нуғайҙарҙы милләтене татар тип яҙырға мәжбүр иткәндәр. Тик СССР тарҡалғас ҡына улар үҙҙәренең нуғай икәнлеген йәшермәй йәшәй башлаған. Біз коренной нуғайлар деп аталамыз. Программа бойынша, мәктептің программа бойынша, бізді татар тілін оқытуға есептеймін. Неге десең, біздің нуғай населениесі саны бойынша біз аз халық деп саналамыз. Соның үшін бізді де татарша оқытып, и паспортный данный Хрущев мезгілде, әлі развитый социализм жоқ қой мезгілде, бізді как татар деп есептеген. Енді распад Совет Союздан кейін, уже самоопределение нации деген программа бойынша, бізде уже паспортизация келгенде общий перепис бар, біздер өзіміздің ноғай тіліне аударылып, өзін тілімізді. Қартлар біздің қартлар. Ноғай деділер. Бұл жерде бала заманда білдік, что ноғай екенімізді. А вот
как-то вот категорически, что ли, запрещал даже айтпаға біз ноғай деп. Это был этот, как бы сказать, қалған уже әзірге орыс заманынан до революции. Үзе дәүләтселеге булмауына карамастан азһанлы Нугай халкы бүген бердәм булырга тырыша. 1998 елда Сәйит авылының ултырак тормышка күсеп яшәй башлауына 200 ел тулуды билдәләгәннәр. Унда Карасай, Черкес, Дагыстан, Чечен республикалары нугайдары катнашкан. Растопуловка мәктәбендә балаларга нугай теле өйрәтелә башлаган. Иконларга без айтамыз, кыллык айтамыз. Взрослые. Значит, давайте еще вместе скажем. Амансыз бар. Амансыз бар. Амансыңма. Амансыңма. Сау бол. Сау бол. Кылык айтамыз. Кылык айтамыз. Хотелось бы отметить такой очень важный факт, что в современности у нагайцев России, в частности, идет процесс формирования единого нагайского самосознания. То есть благодаря современным информационным процессам, благодаря общенагайским мероприятиям, в общем-то, мы все больше и больше себя ощущаем как единое целое, как единое историческое целое, которое когда-то было и формировалось в рамках Нагайской Орды. Нагайцы в России живут в таких регионах, как Астраханская область, Дагестан, Карачаево-Черкесия, Чеченская республика и Ставропольский край. Милләтен онытырга мәҗбүр итһәләр дә нугайдар башка халык исендә югалып калмаган. Башка төрки халыктары арасында башкортларга генетик яктан иң якын торган нугайдар турасында тулырак мәгълүматты журналист Салават Хәмидуллинның Тарихи мөхит программасында карарга мөмкин буласак. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең менән Skype элемтәле Казакъстанның Алмата калаһы. Алматала гаҗәеп бер гаилә яшәй. Улар сыгышы менән Салават районының Аркавыл авылыннан Каймирасовтар. Сәмига һәм Гыймал Каймирасовтарның иң өлкән балаһы Таңһылыуды 1943 елда Өфө нефть техникумын тамамлагас, Казакъстанга кадылма байлык яткылыктарын эзләргә җибәрәләр. 20 яшьлек кенә кыз Караганда өлкәһендә Атасуй геодезик экспедицияһен җитәкләй. Берничә елдан ул җитәкләгән экспедиция Жомарт, Көньяк Каражал, Акшагат, Жайрым, Ушкатын тимер рудаһы яткылыктарын аса. Һаумыгыз Таңһылыу Гыймаловна. Һаумыгыз. Нисек яшәп ятаһыгыз? Әйбәт кенә яшәйм. Һеҙҙе иремде иҫкә алып, барығыҙҙы ла һағынып, күрергә зар булып йәшәйем. Һеҙ ҡасан геология разведкаһы етәксеһе булып киттегеҙ? Мин 43 елда Уфалағы техникумды, нефтяной техникумды бөтөрөп, мында Алматаға, Казакъстанға ебәрелгән инем. Шул 43 елдан 88 елға тиклем эшләнем. Табылған месторождениялар өсөн миңә государство лауреат государственной премияһын бирде. Таңһылыу апа, әне өсөн ул мәлдә шундай зур бурыс казылма байлыктарның яңы яткылыктарын асу яшь кенә кызга йөкмәтелде. Казак галимдары белгечләре юк инеме? Ул вакытта геологиялар казактар юк ине, рустар булды. Кеше әл булды, ул экспедиция йөргәндә специальность мин магниторазведчик, геофизик булдым. Шул специальность буенча белгән кешеләр булманы. Һеҙ асҡаны Жайрам яткылыгы әле эшләйме? Жайрымды, Асылда, Аркауылдан, үҙемдең семьямды, инәйемде, тағы бар балалары белән саҡырып алып, шул бергә йөрөнөк экспедицияла. Шул аслыҡтыла, һыуыҡтыла, барыбыҙ да бергә күрҙек. Шул Жайрым, шул ул минең бер үҙемдең генә эшем түгел, минең бар семьямдың эше. Башҡортостан халҡына ниндәй теләктәрегеҙ булыр? Рәхәт тормошта торған инде. Барһа икән һаулыһындар. Иң ҡәҙерлеһе минең өсөн Башҡортостан булды. Булып ҡалырға тейеш. Миңә менә 4 ноябрҙә 90 йәш тула. Шуға тиклем мин һаман
Хотдар язып отырам әле. Тугандарымдан посылка алдым. Әклиме һеңелем двоюродная Радик энекәшем шулар китаптар ебәреп торалар. Башкорт балын ебәргәндәр күп итеп торып, шулар белән чәйсеп, рәхәтләнеп, шуларны искә алып утырамын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Таңлы апай. Һау булыгыз. Башкорттар тапшыруның электрон архивын www.tvhd.ru сайтында табырга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-73-92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсатлы баруның адресы bashqortar.tv. Әлегә тапшыру тамам, киләһе осрашканга тиклем һау булыгыз, дөньяны башкортса карагыз.